Дусларым, хуш килдегез, Аллага шөкер. Без инде менә шушы җәмгыятебезнең рухи торышы, аның әхлакый нигезләренең какшавын күреп, әхлакны арттыру, менә халыкларны тәрбияләү хәзер безгә бик тә кирәк. Шушы мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү өчен без бүген җыелыштык. Менә безнең бүгенге хәлебез нинди? Гаиләбез ни хәлдә? Аналар хәле, аталар хәле, аталар хәле шулай ук җәмәгать күңелле түгел. Балалар хәле, үзара элемтәләр, шәҗәрәләрне беләбезме? Нәселебезне беләбезме? Без васыятьнамәләр калдыра алабызмы? Менә бик күп ниләр без зыялыларыбызны беләбезме? Менә шушы әхлак һәм рухи тәрбияне без тагын да сез эшлисез, әлбәттә эшлисез. Әмма ләкин әле җитенкерә җитми. Җитенкерәми әле, җитми. Шуңа күрә без монда остазбикәләрне, абыстайларыбызны җыеп, бер җыен уздырырга булдык. Алла бирсә, без тагын да җиңебезне ныграк сызганып эшли башларга тиешбез, җәмәгать. Менә шушы идеялар белән шушы халкыбызның аңын, үз аңын күтәрик, милләтебезнең дәрәҗәсен күтәрик. Хатын-кызлар бәбине тудыра. Электән безнең кендек бавын нишләтәләр ие? Саклап, саклап, үзләренә ядкәр булып саклап, аны һәрвакыт балаларга аңлатып, күрсәтә-күрсәтә. Менә кендек баулары хәзер кайда? Балалар белән аналар якын түгел. Балалар белән аталар якын түгел дип без сөйләшәбез. Ә ничек без бу эшкә керешәбез, ничек итеп яклыйбыз? Менә бу әйберләрне безгә бик нык күтәрәсе бар. Безнең менә бу кендек бавыбыз безнең ташландык булып чүпкә ташланырга тиеш түгел. Бүгенге көндә җәмгыятебездә булган әхлаксызлыкка монда утырган кешеләр битараф кала алмый торганнардыр берсе дә. Ләкин шушы хәтле ак жаулыклы абыстайлар, ак жаулыклы әниләр, туташлар, ханымнар булган урында без жаулыктан паспортка төшү хокукына ия булдык. Кол Шәриф мәчете астындагы пиво сата торган, сыра сата торган мәйданчыкларны юкка чыгара алдык. Без реклама такталарында ботын чатын аерып ята торган хатын-кызларны ясаудан туктата алдык. Шушы әйберләрне туктата алдык күпмедер дәрәҗәдә. Газиз кардәшләрем, Алхамдулиллаһи Раббил галәмин, Аллаһ Тәгалә миңа шушы көнне сезләрне күрүне насыйп итте. Аллаһ Тәгалә сезләргә шундый көч бирде, энергия бирде, мәңгелек булса иде шушы итагатьләребез. Бүгенге чара кебек чаралар бик күп булырга тиеш. Монда ак калфаклы ханымнар да, ак яулыклы әбиләр, апалар да, барыбыз да җыелып, фикерләребезне алыштык. Нинди фикерләр алыштыгыз? Безнең фикерләребез бер. Татар милләтен саклап калу, үзебезнең ислам динен саклап калу, балаларыбызның татар телендә сөйләшүләренең бик әһәмиятле икәнен аңладык. Әгәр бала үзенең татар икәнен белеп үссә, үзенең туган телен белсә генә, ул булган кеше була. Ул үзенең милләтен дә, ул үзенең динен дә саклый ала торган кеше була. Менә без әйттек, без тарихыбызны белергә тиеш дидек. Чынлап та, без тарихыбызны белергә тиеш. Ә тарих бүген языла. Хәзрәт, менә бүген шушы абыстайларны җыйдыгыз ярдәм мәчетенә. Нинди максаттан җыйдыгыз? Ни өчен кирәк иде бу чара? Беренчедән, шушында безнең ярдәм мәчетендә Казанның төрле мәчетләрдән укыта торган абыстайлар җыелды. Инициаторы безнең Альмира абыстай Адиатуллина булды, Мөслимә оешмасының рәисе. Шушында төрле темаларга алар сөйләшәчәкләр. Әйтик, ничек динне алып барырга, ничек тәрбия кылырга, ничек яшь үсмерләрне үстерергә, нинди нинди чаралар уздырырга, шушыны шу уртак тел уртак теге тел табыр өчен шушында җыелдылар алар. Менә бүгенге көндә татар абыстайларының татар милләтенә, татар халкына карата нинди мөһим роле бар дип уйлыйсыз? Аңлатыгыз әле. Татар абыстайларының роле зур. Чөнки чөнки алар безнең яшь буынга тәрбия бирүчеләр. Безнең бит ислам дине абыстайларның җилкәләрендә күтәрелеп чыгалар алар. Шуңа күрә алар ниһаять зур роль уйныйлар. Без аларга үзебездән сабырлык телибез һәм дә кулыбыздан килгәнче булышырга тырышырбыз, иншалла.